Yok to'xtali, sen qachon qizlaring bilan сөйләшергә уйлыйсың? Үсе биттиләр бит инде. Нәрсә турында сөйләшмәсе мин алар белән? Ничегинде нәрсә турында? Егетләр турында, булачак ирләре турында. Син белән турында сөйләшләрме соң? Сөйләшсә әйбәтрәк булыр иде әле. Аллага шөкер, сөйләшмәгәннәр. Күз алдына китер. Менә Таңсылу кайтып, әти, әни, мин кияүгә чыгам дип әйтсә, нишлисең? Әйтмә инде. Әти, әни, сәлам. Мин кияүгә чыгам. Ә кияү кем булачак, кызым? Тиздән күрерсез. Мин аны кунакка чакырдым. Әлегедәй күңелемдә яп-яшь идем мин үземдә. Әнә синең шикелле. Теләвең бу ни әйтергә, әллә йөгерепләр генә. Узак гомер дисеңме? Кирәк түгел, кирәкмидер яшәүләре ашыгып. Берәү генә бит ул гомер, калсын күңел яшь булып. Кирәк түгел, кирәкмидер яшәүләре ашыгып. Ничә яшьләргә җитсәк тә, калсак иде яшь булып. Исләрем китеп йөримен, бигрәк шаян инде үзең. Көләсең гел юкка да. Юк сине дә үз яшемә кайтарасыларым килә. Бер сәгатькә булса да. Кирәк түгел, кирәкмидер яшәүләре ашыгып. Берәү генә бит ул гомер, калсын күңел яшь булып. Кирәк түгел, кирәкмидер яшәүләре ашыгып. Ничә яшьләргә җитсәк тә, калсак иде яшь булып. Бездә синең яшьтә балам, бер дә кимен куймаганбыз. Юләр идек үзебездә. Шаян булу кызык табу, бераз юләр булып калу. Ярыйдыр ул һәркемгә. Кирәк түгел, кирәкмидер яшәүләре ашыгып. Берәү генә бит ул гомер, калсын күңел яшь булып. Кирәк түгел, кирәкмидер яшәүләре ашыгып. Ничә яшьләргә җитсәк тә, калсак иде яшь булып. Кадерлем, ул хәтле борчылма әле. Бәлки кире уйлар. Әти, әни, борчылмагыз. Мин бит шаярттым гына. Әти, әни, сәлам. Мин кияүгә чыгам. Таныш булыгыз. Сезнең булачак кияүгез Эдик. Исәмесез? Эдик.